Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Балалар травматизмы, юл транспорт харакетләре күп була торган урыннар, юлларда хукук бузулары, шолда аварияләр саны артканмы? Медикаментлар, үлән шәйләре, тәм-томнары, 28-нче комплекс яшәүчеләре чиратагы гуманитар ярдәм җыйган. Балалар травматизмы, юл транспорт халакетләре күп була торган урыннар, юлларда хукук бузулары буларның барысы турында бүген мэриядә аппарат киңәшмәсендә сөйләделәр. Быелның 6 аенда шәһәр юлларында 200 юл транспорт халакеты булган. 5 кеше үлгән, 251 кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Ярчалыдагы аварияләр турында алдагы минутларда. Нигездә шәһәр юлларында автомобильләр бәрелешү, җәяүлеләрне бәрдерү һәм каршылыклар нәтиҗәсендә җәрәхәтләр алалар. Кагыйдә бозулар арасында техник җитешсезлекләре булган транспорт чарасы белән идарә итү, куркынычсызлык каешын эләктермәү, тренировкаланган пыялалар, светофорның тыю сигналына бару, исере килеш автомобиль белән идарә итү төп сәбәпләр булып тора. За управление транспортным средством в нетрезвом состоянии задержан 433 водителя. По вине нетрезвых водителей зарегистрировано 15 ДТП, при которых 1 человек погиб и 22 человека ранены. Зарегистрировано 38 дорожно-транспортных происшествий с материальным ущербом с участием водителя в состоянии алкогольного опьянения. За управление транспортным средством без водительского удостоверения задержан 394 водителя. Ярты ел эчендә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре 17 меңнән артык юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуны туктаткан. Хәзерге вакытта 16 яшькә кадәрге балалар катнашында да аварияләр шактый. Быел гына да шундый 38 авария теркәлгән, 41 бала имгәнгән. С участием детей-пешеходов произошло 18 ДТП, из них по неосторожности детей-пешеходов зарегистрировано 1 ДТП. С участием детей-пассажиров зарегистрировано 11 дорожно-транспортных происшествий. С участием детей-велосипедистов 9 ДТП. Бәлик булмаганнар катнашында юл транспорт халакетләре санын киметү өчен мәгариф учреждениеләрендә профилактик чаралар, тематик акцияләр һәм конкурслар үткәрәләр. 25 июльгә кадәр Татарстанда бала төп пассажир акциясе уза. Анда балаларны йөртү кагыйдәләрен бозу очраклары тикшерелә. Мы видим, что есть определенный рост дорожно-транспортных происшествий с участием детей, но здесь нужна, безусловно, в первую очередь профилактика. Детки, которые потом станут взрослыми, на автомате должны понимать, что перекресток нужно переходить только на зеленый свет, что, выйдя из автобуса, нужно автобус обходить не спереди, а сзади. Аппарат киңәшмәсе барышында шәһәр мэры мәгариф идарәсенә дәүләт автоинспекциясе белән берлектә мәгариф учреждениеләрендә һәм балалар лагерьләрендә бәлик булмаганнар белән профилактик чараларны көчәйтергә кушты. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда туган тел һәм туган әдәбият предметлары атамасы үзгәрешсез калачак. Бу хакта Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин хәбәр итте. Башлангыч сыйныфларда туган тел һәм әдәбият дәресләре санына килгәндә кыскартуларны булдырмаска тырышачаклар. Министр аңлатып киткәнчә, уку-укыту планының 5 варианты бар. Беренчесе һәм икенче вариантларда туган тел юк, әмма бездә андый вариантлар кулланылмый. Республикада без уку-укыту планының 3-нче, 4-нче һәм 5-нче вариантларын сайлыйбыз. 3-нче һәм 4-нче вариантта туган телгә һәм әдәбияткә 2 сәгать каралган. 5-нче вариантта 3 сәгать. Ул милли мәктәпләр өчен. Булган сәгатьләрне сакларга тырышачакбыз, дип ассызыклады Илсур Хәдиуллин. Медикаментлар, үлән шәйләре, тәм-томнар, 28-нче комплексның битараф булмаган халкы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыйган. Активистлар сугышчыларга махсус хәрби операция башланганнан бирле ярдәм итә. Бу юлы алар нәрсәләр әзерләгәннәрен хәбәрчебез белеп кайтты. Лист смородины, зверобой, тушица. Вот это мы все мешаем. Бу хуш исле катнашмага волонтерлар кара чәй өстиләр, ул инде әзер пешерәсе генә кала. Ложите 1-2 ложки, чайные ложки на кружку, кипятком заваривать, чуть-чуть подержать и пить. Очень полезный. Гуманитар ярдәм җыюга подряд оешмалары арт-студия 28-нче комплекста яшәүче актив кешеләр үз өлешләрен кертте. Мы стараемся уже какой год все это делать. И делаем от всей души, потому что это наш долг. Это наша Родина, в которой в данный момент надо помогать. Лично я принесла медикаменты на небольшую сумму. Маленькая посильная помощь. Активистлар төрле медикаментлар әзерләгән, алар арасында авыртуны баса торган, вируска каршы имгәнү һәм сызлаудан гелләр, кан басымын төшерә торган препаратлар бар.
У нас даже местные ребята ушли с 28-11, очень много человек. Они когда приезжали в отпуск, нам рассказывали, что даже любой шприц, любая таблетка очень важны. Когда они сидят по 3 дня в окопах или что-то их штурмует, у них всегда должно быть что-то под рукой. 28 комплекс активистлары соғышчыларға махсус харби операция башланганнан бирле ярдәм итә. Волонтерлар зыян күргән аяк-кулларны хәрәкәтсез селкетмичә, тоту өчен кулланыла торган чүпрәкләр, җәймәләр әзерләгән. Россия флагы төсендә уенчык брелоклар бәйләгәннәр. Мы получаем оттуда обратную связь с благодарностью. Даже за конкретно какой-то, допустим, в госпиталь шили постельное белье, присылают благодарности оттуда. Отправили на передовую. Вот в прошлый раз сухофрукты прислали нам благодарность оттуда. Естественно, я вот эту всю информацию довожу до жителей нашего микрорайона, которые помогают. 28 комплекс халкы хәрбиләр өчен медикаментлар, чәй һәм тәм-томнар белән эчәр тартма җыйган. Буларның барысында без бергә үзәге волонтерларына тапшырачаклар. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Чолы башкарма комитетының халык иминлеген тәэмин итү бүлеге белгече булган хәзер взвод командиры булып хезмәт итә. Абый кушаматлы хәрби хезмәткәр 2022 елда өлешчә мобилизация эләгә. Бу вакыт эчендә ул алгы сызыкта Россия мәнфәгатьләрен һәм илнең яңа төбәкләрендәге тыныч халыкны яклый. 3 елдан соң ул үзенең беренче кыска вакытлы ялына кайта һәм әлбәттә мэриядәге хезмәттәшләре янына кунакка бара. В исполкоме в отделе обеспечения безопасности населения работал профилактика правонарушения, мое направление было. Ну и также мобилизацию курировал, именно воинский учет и бронирование организации. Это вел. Ул ФСБ һәм Эчке эшләр министрлыгы кебек көч структуралары белән хезмәттәшлек иткән һәм бу вазифада хәзер инде хәрби хезмәткәр 6 елдан артык эшли. Хезмәттәшләре аны бик тыйнак, ләкин җаваплы хезмәткәр буларак бәяли. Мы его приняли как бывшего военнослужащего, бывшего офицера, который заканчивал Казанское танковое училище. Военный человек, я думаю, всегда справится с теми задачами, которые стоял перед отделом. Отвечал за обеспечение безопасности, создание народных дружин, работал по направлениям проверки объектов на антитеррористическую защищенность. Хәзер ул взвод командиры абый кушаматлы артиллерист, ул шулай халыкның иминлеген тәэмин итә. Россиянең яңа төбәкләрендәге тыныч халыкны яклый. Ул Авдеевка өчен беренче сугыш турында да сөйләде. Самый первый бой, наверное, это когда у нас на штурм пошли, а мы их прикрывали. Мы работали 2 орудиями, и у нас получилось, что мы в 2 часа ночи начали пристрелку и закончили только в 4 дня шла. Пока вот все снаряды не стреляли. Ну, вот это как бы было напоминающее. Хәрби хезмәткәр Чолы мэры Мәгъдиев белән дә очрашты. Чәй эчкәндә хәрби хезмәткәр алгы сызыктагы хәлләр, сугышчан иптәшләре, алар 6 кеше турында сөйләде. Шәһәр башлыгы хезмәттәшләрен алар өчен дә рюкзаклар тупларга сорады. Из них 3 челнинских, 1 тупиковский. Значит, должны почувствовать, что ты побывал в отпуске. Поэтому все наши национальные вкусные блюда должны быть по возвращению из отпуска у вас на столе. Шәһәр башлыгы барлыгы 25 очрашу үткәрде, аларга 388 сугышчы килде. Шул исәптән башкарма комитет хезмәткәре хәзерге вакытта абый кушаматлы СВО катнашучысы да. Пришел к нам в коллектив для того, чтобы поделиться своими впечатлениями, поделился и рассказал о воинской службе, что происходит. Безусловно, мы в первую очередь благодарны ему за личное мужество и героизм. Мы обязательно проводим встречи с мобилизованными с участием непосредственно мэра, где мэр выслушивает пожелания военнослужащих. И, соответственно, мы стараемся приобрести те или иные оборудования, которые необходимы для проведения, для более эффективного выполнения задач в зоне специальной военной операции. Абый кушаматлы хәрби хезмәткәр ялда булганда күбрәк вакытын гаиләсе, әнисе һәм әтисе белән үткәргә планлаштыра. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Соус сырный 200 грамм, 42,90.
Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.